Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер гадәттәгечә булачак темалар турында. Җирле үзидарәләр реформасы халыкка кайсы яклап тәэсир итәр? Если наши поправки пройдут, это вообще мы безболезненно пройдем по всем вопросам. Татарстан дәүләт советы утырышыннан Радик Гыймаев. Җинаятьләр саны кимегән, әмма эшлисе эшләр байтак әле. Всего же производство наших следователей находилось около 7000 уголовных дел. Татарстанның тикшерү комитеты узган елгы эшчәнлеккә нәтиҗәләр ясый. Коллегия утырышыннан Рания Абдрахманова. Төзелештә аттракционнарда булмаячак. Кешеләр фикере буенча андый парк кирәк түгеллеген күрдек без. Урицкий паркында җыелган халык тагын кайсы мәсьәләләрне күтәрде. Кабул ителгән карарлар турында тулырак Руслан Судинов. Ул республика һәм ил икътисадын үстерүдә зур өлеш керткән кеше. Игорь Николаевич безнең күңелебездә, йөрәгебездә кала ул, безнең белән гел. Бүген Иннополис икътисади зонасының беренче генераль директоры Игорь Носовны соңгы юлга озаттылар. Хушлашу мәрәсименнән Чулпан Касыймова. Татарстан дәүләт советы җирле үзидарәләр хакимиятенә кагылышлы федераль канунга 13 төзәтмә әзерләгән. Аларны бүген парламентның чираттагы сессиясе утырышында карадылар. Тагын 16 төзәтмәне Татарстаннан дәүләт думасына сайланган депутатлар әзерли. Исегезгә төшереп узыйк, илдә җирле үзидарәләр реформасы башланды. Аңа кагылышлы закон дәүләт думасында беренче укылышта каралды. Инде хәзер икенче укылыш алдыннан төбәкләрдән тәкъдимнәр дә туплана. Бүген яңгыраган фикерләр турында Радик Гыймаев. Для простого гражданина, который живет на месте, ему надо, чтобы все его интересы были решены. Рөстәм Миңнеханов фикеренчә, үзидарә формасы нинди генә булмасын, яңа федераль канун гамәлгә кертелү халык белән элемтәне югалтмаячак. Дөрес, шәһәр һәм салаларны бер дәрәҗәле системага кушу шомагына узмас. Бездә яңалык 956 муниципалитетның 911-нә кагыла. Мондый үзгәреш белән ризалашу урынлымы дип кызыксынды депутатлар. А почему мы с этим согласились? Это устоявшаяся система. Эти люди наиболее близко знают все потребности людей. Мы же ломаем работающую систему. Барысында Россиянең төп кануны буенча башкарабыз дип җавап кайтарды чыгыш ясаучы Альберт Хәбибуллин. Аның нигезендә муниципаль округлар барлыкка килгәннән соң барыбер да безнең теге власть дип әйтгәндә халыкка тагын да якынрак булырга тиеш. Республикада булган тәҗрибәләр нигезендә үзебезнең үзидарәгә багышланган законнарны карарга мөмкинчелек бирәчәк. Кадрлар сакланып калырга тиеш. Рөстәм Миңнеханов фикеренчә, бер дәрәҗәдәге хакимият булдыру бурчу ятырга тиеш түгел. Үзе дә районда эшләп, идарә нигезе асылын аңлаган кеше буларак, президент җирлек дәрәҗәсендә кирәкле булган вәкаләтләр барыбер сакланып кала ди. Все эти структуры останутся. То есть люди, просто они будут наделены полномочиями округа. Да. И вся наша инфраструктура, она сохранится. Авыл җирлеге депутатлары булмау гына халык белән турыдан-туры элемтәне үзмәсме дигән шикләнүгә, әлеге мәсьәлә буенча оешкан эшче төркем җитәкчесенең үз карашы. Төбәкләрнең безнең муниципаль округ депутатлар корпусында һичшиксез вәкилләре булачак. Аларны якынрак эшкә җигәргә туры киләчәк һичшиксез. Аның өстенә бит әле безнең җирлек дәрәҗәсендәге менә әлеге гамәлдәге депутатлар, аларның барысы сез бик актив халык белән бик тыгыз элемтәдә дип уйлыйсызмы? Аларның да төрлесе бар. Бу реформа нәтиҗәсендә без һичшиксез оттырмаячакбыз дип саныйм. Кайыр оештыру, кәгазь, бюрократия мәшәкатьләре кимәячәк. Районнарны берләштереп, кайберсенә шәһәр округы дәрәҗәсен бирү тәкъдименә Рөстәм Миңнеханов андый тәҗрибә булганлыгын искә төшерде, чөнки бездә үзе район кадәр булган бистәләр бар. Например, как ПГТ Васильева. Он по численности населения превышает даже некоторые муниципальные районы. Местные вопросы, они просто перенесутся на уровень района. Мы их не отторгаем. И не надо в районе там делить. Я сам в районе работал, да? Но то, что глава не дошел, это вот его недоработка. С Рустамом Нургалевичем встретились. Рустам Нургалевич, спасибо. Мы очень детально, я бы сказал, и профессионально обсуждали наши поправки, с которыми мы будем выходить. Эти поправки, они как мы хотим сохранить вот систему. Положительную. Там председатель совета, руководитель исполкома.
То есть у нас, чтобы не было опять сейчас перестраивать что-то. Канун проектына төзәтмәләр әзерләгәндә халык ышанычлары төшенчәләр белән бәйле авырлыкларга юлыккан. Ягъни муниципалитет булмагач, аның урынына яңа структураны ничек атарга? Канун гамәлгә кергән чорда, бу 2023 елдан 25-гә кадәр әлегә эшли торган җирле хакимияткә өстәмә сайлау уздырырга кирәк булачак. Район башлыкларын билгеләү ысулында сорау уята. Республика җитәкчелеге халыктан аерылмаган. Бу очракта шул ук республика җитәкчесе ул шул ук территория эчендә җаваплы республиканың ул муниципаль округ эчендә яки муниципаль район территориясе аның халык эчендә шуңа күрә биредә турыдан-туры теге халыкка хезмәт итми торган яраксыз кешене тәкъдим итмиләр инде бу мәсьәләгә андый күзлектә һич карарга ярамый. Шуңа күрә аның өстенә ул территорияны белгән, ул халык белән күпмедер бәлки тәҗрибәсе булган, хезмәтне оештыруда ул проблемаларга якынрак булган һичшиксез җитәкчеләр куелачак. Фикер алышулардан соң депутатлар федераль канунга әзерләнгән төзәтмәләрне бер тавыштан кабул иттеләр. Если не получится, это не смертельно, но если наши поправки пройдут, это вообще мы безболезненно пройдем по всем вопросам. Фәрит Мөхәммәтшинның әлеге мәсьәлә буенча Мәскәүдәге хезмәттәше Вячеслав Володин белән аралашуы планлаштырылган. Төбәкләр юллаган төзәтмәләр федераль дәрәҗәдә икенче укылышта февральнең 20-шендә каралачак. Радик Гыймаев, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Дәүләт Советында җир асты байлыкларыннан файдалану буенча яңа закон проекты да кабул ителде. Ул федераль закондагы үзгәрешләр нигезендә әзерләнгән. 1 гыйнвардан җир асты байлыклары өлкәсендә лицензияләү, аукционнар үткәрү, куллану хокукларын теркәү тәртибе үзгәргән иде. Республика законы дәүләт органнарының вәкаләтләрен билгели. Геологик контроль ничек тәэмин ителергә, җир асты байлыкларыннан файдалану хокукы ни рәвешле бирелергә тиеш һәм башкалар. Аукционы на право пользования участком недр местного значения будут проводиться исключительно. Җир асты байлыкларыннан файдалану хокукын алу буенча аукционнар электрон форматта гына уздырылачак. Аукциондагы намуссыз катнашучылар реестрда булдырылачак. Моннан тыш Россия Федерациясе кагыйдәләре нигезендә лицензияләү шартларында камилләштерәсе бар. Казанның Урицкий паркында балалар өчен түләүле аттракционнар куелмаячак. Җәмәгать тыңлауларында шундый карар кабул ителде. Исегезгә төшерәбез. Узган атнада паркта бульдозерлар белән кар иттерделәр, куаклар сындырылган иде. Халык паркка, аның ландшафтына зыян була дип каршы килде, чөнки бу мәсьәләне җитәкчелек, җәмәгатьчелек белән килештермәгән икән. Нәтиҗәдә башланган эшне туктаталар. Җәмәгать тыңлауларында яңгыраган фикерләрне Руслан Хөснетдинов җиткерер. Дирекция парков и скверов не знала эту территорию, о том, что именно ту территорию очистили от снега. Мы предполагали и разыгрывали абсолютно другую. Казанның парклар һәм скверлар дирекциясе җитәкчесе Роберт Гариповның бу сүзләре халыкның ачуын тагын да кабартып җибәрде. Аңа кинаяле сорау бирәләр. Как вы вообще контролируете? Вы человеку предоставляете одну территорию, он расчищает другую территорию, и вы вообще не в курсе этого. Халык ачуы, ярсуы һәм канәгатьсезлеге менә бу графикада ачык шагыла. Ул узган атнада үткәрелгән сораштыру нәтиҗәсе сез Урицкий паркында түләүле балалар шәһәрчеге төзүгә ризамы дигән сорауга гражданнарның 83% юк дип җавап биргән. Вы в Салават-Купуре когда-нибудь ездили? Там дети шатаются по улице. В Казани хватает земель, где можно благоустроить. Вазин поставьте аттракцион. Җәмәгать тыңлауларына килгән халык ахырга кадәр үз фикерендә нык торды. И вообще территорию парка оставьте в покое, мы только ее затыркали. Очень сильно извиняемся за то, что создали такую обстановку. Җәмәгать тыңлауларына паркта түләүле аттракционнар куярга теләгән эшмәкәр дә килгән иде, әлбәттә ул халык фикере белән килешми. Аны аңларга да була. Аукционда катнашкан, проект өчен акча түли һәм эшләрне башлый. Будете валить деревья? Нет, мы не будем валить. Аттракционнарны урнаштырганда агачларны кисәрсез диләр. Без аларга кагылмаячакбыз. Моннан тыш балалар шәһәрчегендә яңгыраган музыка кешеләрнең тынычлыгын алачак дип белдерәләр. Соң алайса идегез балалар шәһәрчеген шау-шусыз итәбез дим. Тик җәмәгать тыңлауларында кабул ителгән карарны үзгәртмәделәр. Урицкий паркында түләүле балалар шәһәрчеге төзелмәячәк. Паркларның дирекциясе кеше белән беренчегә кеше белән сөйләшеп, аралашып, кешенең фикерләрен ишетеп, шундый миссия белән яши. Очрашуда
аттракцион парклары булмаячакын без аңладык. Җәмәгать тыңлауларына килүчеләр Урицкий паркының икенче өлеше кайчан төзекләндереләчәк дип тә сорадылар. Бу эш өчен Киров һәм Мәскәү районнары хакимияте җаваплы дигән аңлатма бирелде. Халыкның активлыгын исәпкә алганда паркның тулысынча яңаруы әллә ни озакка сузылырга тиеш түгел. Руслан Судинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Яршалыда кайбер йортларда яшәүчеләргә җыллык өчен түләнгән акчаның бер өлешен кайтарачаклар. Башкарма комитетка халыктан шикаятьләр килгәннән соң автозаводский идарәче оешмасы исәп кагазларын тикшерә һәм анда хата китүен ачыклый. Оешмада эшләүчеләр ялгышны ачыклаганда түләү кагазлары адресатларына инде киткән була. Жилые дома, которые обслуживаются МУП автозаводский. Автозавод идарәче оешмасы үзе хезмәт күрсәткән фатирларга исәп-хисап ясалачак. Бу кеше гаибе сәбәпле киткән хата дип саныйбыз. Перерасчет будет произведен и, соответственно, в сторону уменьшения для жителей. Татарстанда алдагы 2 көндә дә кар күп явачак, буран әле туктарга җыенмый, җилнең тизлеге секундына 18 метрга кадәр җитәчәк ди синоптиклар. Буран вакытында күз күрүмә 500 метрдан артмаячак, юлларга кар салуы, бузлавык булуы ихтимал. Метеорологлар белдергәнчә, мондый һава торышының сәбәбе Төньяк Атлантикадан килгән циклон. ЮХД хезмәткәрләре машина йөртүчеләрдән юл йөрү кагыйдәләрен үтәүне сорый, җәяүлеләр дә юлларны тиешле урында гына чыгарга һәм игътибарлы булырга тиеш. Быелның 1 мартыннан бакча участокларын түләүсез хосусыйлаштыру мөмкинлеге дә бетерелә. Әлегә бакчачылык ширкәтләрендә җир кишәрлекләре булучылар аны аукционсыз гына рәсмиләштерә ала иде. Төп шартлары участокның бакчачылык ширкәтенә 2001 елның 30 октябрена кадәр бирелүе, аның билгеле бер кешегә җыелыш карары буенча тапшырылуы һәм участок белән бәйле чикләүләрнең булмавы. Россия җир кодексы нигезендә әлеге шартларга туры килгән майданнарны хосусыйлаштыру белән җирле үзидарәләр шөгыльләнә. Тагын 2 атнадан исә бакча участогын милли итеп рәсмиләштерү түләүле булачак. Татарстанда коронавирус белән авыручылар саны бүген кабат артты. Соңгы тәүлектә 1725 кеше теркәлгән, шуларның 101-е балалар. Вирус йоктыручылар кичәгедән 200-гә күбрәк. Иң күп авыручылар элеккегечә Казанда 1190 кеше, Ярчаллыда 126, Яшелүзәндә 34. Күрше төбәкләрдә дә коронавирус белән бәйле вазгыять катлаулана. Башкортстанда 2800-дән артык чир йоктыручы теркәлгән, Удмуртиядә 2000-дән артык, Киров өлкәсендә 1800, Чувашиядә 1200. Ил буенча соңгы тәүлектә 197 меңнән артык кеше ковид йоктырган, бу узганнан 15 меңгә күбрәк дигән сүз. Татарстанда 3 меңнән артык кеше соңгы тәүлектә коронавируска каршы прививкада ясаткан. Республикада коронавирус йоктырган йөкле хатын-кызлар саны да кинәт арткан. Көн саен РКБга 10-нан алып 30-га кадәр хатын-кызны салалар. Хәзерге вакытта перинаталь үзәктә 163 авырлы ханым ковидтан дәвалана. Алар әлеге чирне авыр кичерә. Хәлләре җиңелрәк булганнары өйдә дәвалана ди табиблар. Коронавирус белән авыручы йөкле хатын-кызлар саны артуны омикрон штаммы белән бәйләп аңлаталар. Булачак әниләргә ничек сакланырга, аларны дәвалау ысуллары нинди? Бу турыда хезмәттәшем Дина Хисаметдинова табиб белән сөйләште. Диләрә Мусаверна, исәнмесез? Бүгенге көндә коронавирус белән авыручы хатын-кызлар саны артамы? Хәзерге көндә Татарстан Республикасында коронавирус белән авыручы йөкле хатын-кызлар саны кинәт кенә артып китте. Бу 3нче волна омикрон белән бәйле. Дельта белән чагыштырганда авыр хәлдәгеләр әзрәк, но шул ук вакытта авыручы йөкле хатыннар саны күбәйде. Соңгы авыр хәлдәге пациентны шушы көннәрдә чыгардык. Хәзерге вакытта авыр хәлдә ятучылар пока юк. Ни сәбәпле калалар реанимациядә? Күбрәк авыр хәлдә авыручы хатын-кызларның, аларның йөклелек башыннан ук инде аларның приморбидный фон дибез бар, аларның артык вес, кемнеңдер экстрагентальный патология йөклелек белән бәйле булмаган, давление, үпкә чирләре. Йөкле хатын-кызларны дәвалау үзенчәлекле бит инде. Аларга ниндидер дарулар ярамый, нәрсәдер шикләнелә. Менә ничек дәвалыйсыз йөкле хатын-кызларны? Йөкле хатын-кызларны дәвалаган вакытта без клинический рекомендацияларга таянып эшләйбез. Күп кенә препаратлар йөкле хатын-кызларга алар рөхсәт ителми. Кайбер препаратлар инде по решению врачебной комиссии дип әйтәбез. Диләрә Мусаверна, коронавирус белән авырмас өчен бала көткән хатын-кызларга нинди киңәшләрегез бар? Без аларга иң беренче чиратта маска киеп йөрергә, кеше күп булган җирләрдә әзрәк йөрергә. Клинический рекомендациялар кушканча 22 атнадан соң без аларга вакцинироваться итәргә тәкъдим итәбез. Һәм сәламәт яшәү рәвешен алып барырга кирәк, күп йөрергә, саф һавада күбрәк булырга, дөрес тукланырга. Диләрә Мусаверна, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз, үзегезне саклагыз.
Usta җитәкче, ышанычлы дус һәм гаилә җанлы кеше. Бүген Иннополис икътисади зонасының беренче генераль директоры Игорь Носовны соңгы юлга озаттылар. Ул республика һәм ил икътисадын үстерүгә үз өлешен керткән кеше иде. Соңгы вакытта Ерак Көнчыгыш һәм Арктика үсеше корпорациясын җитәкләде. 8 февраль көне инсульттан вафат була. Аңа 43 яшь иде. Кичә хушлашу мәрәсиме Мәскәүдә үтте. Бүген исә мәрхүм белән Иннополиста хушлаштылар. Ишеттем мин кичә берәү җырлый, шын безнеңчә матур милли ки. Татар җанлы, ихлас, йомшак күңелле, иҗатка гашыйк кеше. Бу сыйфатларым әнием Камал театр артисты Хәлимә Искәндәровадан күчкән дип әйтә торган була. Кечкенә вакытында спектакльләрдә дә катнашкан. Әтисе чын ир-егет, тырыш һәм хезмәт сөючән булырга өйрәтә. Игорь тырыш җитәкче, чын дус, гаилә җанлы ир һәм әти була. Бүген аны соңгы юлга озатырга якыннары, дуслары һәм илнең төрле төбәкләреннән хезмәттәшләре килде. 35 лет. Без аның белән 35 ел таныш, бер урамда тордык, бер музыка мәктәбенә йөрдек. Һәр вакытта да ышанычлы дус, ярдәмчел, бик күп белә, теләсә нинди темага сөйләшә ала иде. Ул бөтен кешегә файдалы булырга тырышты, үзен кызганмады, бик күп эшләде. Иннополисны төзүдә беренчеләрдән булып башлап йөрде. Без аның белән бергә эшли башлаганык, махсус икътисади зона Алабугада. Иң шул зур проектта Игорь Николаевич безнең күңелебездә, йөрәгебездә кала ул, безнең белән гел. 2008 елдан Алабуга махсус икътисади зонасын җитәкли. 2013 елдан Иннополисның генераль директоры була. Бу проектны тормышка ашыру өчен бөтен көчен куя. Хәзер ул илнең IT башкаласы. Трудная ситуация, знаете, находить правильное решение и Ул һәр вакыт дөрес карар кабул итә белә иде. Хезмәттәшләрен юатырлык сүзләрен кызганмады. Кешеләргә уңайлы шартлар тудыру өчен тырышты. Түбән Новгород өлкәсе губернаторы урынбасары, Мәскәүнең сәнәгать сәясәте һәм эшмәкәрлек департаменты җитәкчесе урынбасары вазифаларын аңа курыкмыйча йөклиләр. Узган елның языннан Игорь Носов Ерак Көнчыгыш һәм Арктиканы үстерү корпорациясын җитәкли. Илгә инвестицияләр җәлеп итүдә зур эш башкара. Игорь был уникальным, оригинальным, неординарным, творческим. Игорь бик үзенчәлекле, иҗади тормыш сөючән кеше иде. Татарстан ил өчен зур югалту. Ул үз халкының лаеклы улы. Игорь Носов безнең телеканалга еш кына интервью бирә иде. Пандемия башлангач, ул үзенең коронавирус белән авыруы турында сөйләде. Телеканалчыларга минем киңәшем, үзегезне саклагыз, якыннарны саклагыз. 2017 елда Игорь Носов татар һәм инглиз телләрен камилләштерү турында да уртаклашты. Покойный отец был дальновидным, потому что ни для кого не секрет, что те дети, которые растут в двуязычных семьях, им, например, 3-й и 4-й язык дается гораздо легче. Игорь Носовны Казанның Арча зиратында җирләделәр. Хатыны һәм 2 улы калды. Иннополистан Чулпан Касымова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Татарстанның тикшерү комитеты узган ел алып барылган 7000 җинаять эшенең яртысын тәмамлаган. Ачыкланган җинаятләр саны буенча республика тикшерүчеләре Мәскәүдән генә калышып, Россиядә 2нче урында тора. Бу хакта бүген тикшерү комитетының еллык коллегиясе утырышында билгеле булды. Ул президент Рөстәм Миннеханов катнашында узды. Былтыр бездә кеше үтерү, көчле очраклары кимәгән, әмма ришвәтчелек һәм вәкаләтләрдән файдалану маддәләре буенча җанҗаллар арта. Тикшерүчеләргә кайсы тармакларда эшне көчәйтергә кирәк һәм ни өчен һәр 2нче мөрәҗәгать буенча эш кузгатырга туры килә соң. Теманы Рания Абдрахманова дәвам итә. Былтыр февральдә социаль именият фондының Вахитов районындагы филиалы җитәкчесе сагастын алына. Сентябрьдә Татарстанның социаль именият фонды җитәкчесе Павел Лоханов ришвәт бирүдә гаепләнеп кулга эләгә. Ноябрьдә ФСС җитәкчесенең элеккеге урынбасары инвалидларны тернәкләндерү чаралары белән тәэмин итү бүлегенең элеккеге башлыгына карата да эш башлана. Узган ел хокук сакчылары тарафыннан ришвәтчелек һәм вазифасыннан файдалану очракларын ачыклау буенча шау-шулы җинаять эшләре ачылган иде. В прошедшем году следственным управлением расследовано Былтыр тикшерү идарәсе әлеге юнәлештә 966 җинаятны тикшерде. Аларның 226-сы судка җибәрелә. Бу 2020 ел белән чагыштырганда 30%-ка күбрәк. Күбесе ришвәт алган яки мошенниклык юлы белән акча үзләштергән. Мәхкәмә эскәмиясенә 261 кеше утырды. Икътисади җинаятьләргә каршы көрәш тикшерү комитетының төп бурычларының берсе икәнлегенә Рөстәм Миннеханов та басым ясады. Ришвәт бирү очракларын тамырдан ук кисергә кирәк ди ул. Акчаны гади кешеме җитәкче алганмы, анысы мөһим түгел. Гомумән тикшерүчеләр кулына былтыр эләккән
еткән 7000 җинаятчының яртысы ахырына җиткерелә. Узган елларда инде күптән кылынган 113 җинаят ачыклана. 90-2000 елларда кеше үтергән һәм башка җинаятләр кылган дистәләгән шикләнелүчеләр рәшәткә артына эләгә. Хокук саклау органнарының уртак хезмәттәшлеге нәтиҗәсендә 2021 елда Татарстанда җинаят очраклары кимегән. Димәк, иҗтимагый иминлек дәрәҗәсе арткан дигән сүз. Шул рәвешле җинаятләр 3,5%-ка кимрәк, үтерү очраклары 17%-ка кимегән. Аңлы төстә кеше сәламәтлегенә аеруча да зур зыян салу очраклары 11%-ка әзрәк, көчләү очраклары 28%-ка кимрәк. Балаларга карата кылынган җинаятләргә аерым тукталдылар. Былтыр балигъ булмаган 437 малай кыз җинаят корбаны булган. Балаларның иминлеген тәэмин итү республиканың бөтен тармакларының бурычы диде Рөстәм Миңнеханов. Моның өчен чаралар күрергә кирәк диде президент. Шулай ук ул экстремизм һәм терроризм очракларын булдырмаска кушты. Сегодня перед вашей службой стоят ответственные задачи. Приоритетом в вашей работе остается оперативность и качество проводимого расследования уголовных дел. Необходимо повышать уровень законности принимаемых процессуальных решений по сообщениям о преступлениях, избегать необоснованного привлечения граждан к уголовной ответственности. В прошлом году повышена эффективность и качество рассмотрения заявлений граждан и иных сообщений о преступлениях. Каждое второе поступившее сообщение стало поводом для возбуждения уголовного дела. Бигрәк тә намуслы эшмәкәрләрнең мәнфәгатен кайгыртырга кирәклегенә басым ясады. Эш вазифасыннан файдаланып, бизнеска тискәре йогынты ясаучылар турында мәгълүматны тиз арада тикшерергә кушты. Шулай ук предприятиеләрнең эшчеләренә хезмәт хакын вакытында түләргә тиешлеге, сыры базарга каршы көрәш һәм салым түләүдән качучылар белән тыгызрак эшләргә киңәш итте. Әйтик, былтыргы салым җинаятләрен ачыклау ярдәмендә республикага 1 миллиард сумнан артык салым түләтелгән. Бу соңгы 10 елда иң зур күрсәткеч. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов Евразия үсеш банкы идарәсе рәисе Николай Подгузов белән очрашты. Татарстанның Казакстан белән бергә тормышка ашырыла торган инвестиция проектлары турында сөйләштеләр. Николай Подгузов аларның финансланачагын да белдерде. Сүз нигездә Татнефть һәм КАМАЗ проектлары турында бара. Евразия үсеш банкы шулай ук Алабуга махсус икътисади зонасындагы социаль инфраструктура һәм Мәскәү-Казан белән шәле баулы юллары төзелешен финанслауда да партнер булачак. Рөстәм Миңнеханов хезмәттәшлек өчен рәхмәтен белдереп, Казакстан Татарстанның алдынгы икътисади хезмәттәшләренең берсе дип ассызыклады. Bir yıl içinde Татарстанның кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил аппаратында 3000 ярымнан артык мәсьәлә каралган. Мөрәҗәгатьләрнең күпчелеге сәламәтлек саклау, хезмәт хукукларын үтәү, социаль ярдәм һәм торак коммуналь хуҗалык өлкәсе буенча. Уңайлы мөхит булдыру мәсьәләсе дә актуаль булып кала бирә. Белгечләр 250 объектны тикшергән. Күп җирдә инфраструктура булдырылса да, алар тиешенчә карап тотылмый икән. Хәзер Казандагы җир өсте кишүләрендә 50 лифт бар, әмма аларның барысы да эшләми. Казан башкарма комитетында хәбәр итүләренчә, мәсәлән, шәһәрнең танка буҗрасындагы җәяүләр кишүе искергән, аны сүтеп, яңартачаклар һәм яңа лифтларда урнаштырылачак. Вы сказали, что вы проводите проверки доступной среды. Но вот лифты, которые надземные сооружения в Казани... Казанның җир өсте кишүләрендәге лифтлар моңа кадәр дә эшләмәде, хәзер дә эшләмиләр. Сез бу мәсьәләне хәл итәр өчен нишлисез? Все средства массовой информации, конечно, тоже об этом постоянно пишут, а ВОЗ и ныне там. Я это докладывала и вот Рустам Нургалиевичу. Без бу проблема хакында президентка хәбәр иттек, шулай ук Казан җитәкчелеге белән дә эшлибез. Узган ел башкалада уңайлы мөхит булдыруга зур игътибар бирелде. Бу юнәлештә эш алып барыла. Тиздән тулысынча хәл итәрбез дип уйлыйм. Дәүләт Советы сессиясендә Татарстанда 2030 елга кадәр яшьләр сәясәте стратегиясенең ничек гамәлгә ашырылуы турында да сөйләштеләр. 3 ел эчендә республикада 13 яшьләр үзәгендә капиталь ремонт булган. Быел тагын 6-сын төзекләндерәчәкләр. Шулай балалар лагерьларын, яшүсмерләр клубларын, ярдәм үзәкләрен яңарталар. Алга таба яшь буынга хәрби патриотик тәрбия бирү һәм аларны эшли итү буенча чаралар да көтелә. Бу атнада Татарстан прокуроры яшь буынны интернет һәм урам тәрбияли дип белдергән иде. Депутатлар Тимур Сулеймановтан бу сүзләрне шәрехләвен сорады. На недавней коллегии прокуратуры республики Ильдус Саидович Нафиков сказал, что детей воспитывает интернет и улица, и что эту ситуацию нужно переломить.
есть отдел мониторинга социальных сетей. Социаль челтәрләрне контрольдә тоту буенча махсус үзәк бар. Без интернетта ниләр булганын күзәтеп торабыз. Җинаять юлына кирип китү куркынычы зур булган үсмерләр бездә 2000 ярымга якын. Алар өчен төрле чаралар гына үткәрелеп калмый, психологлар да эшли. Мондый үсмерләр өчен яңа мөхит булдырырга тырышабыз. Казанның яңа мәчетләре, академиклар, футболчылар, эшмәкәрләр, аларны тагын кемнәр төзетә? Бу турыда Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Бүген Казан аэропортына самолетларына фотога төшергә яратучылар җыелды, аларны споттерлар дип атыйлар. Быелгы очрашуны гражданнар авиациясе көненә туры китергәннәр. 40 фотограф арасында Россия төбәкләреннән килүчеләр дә, чит ил вәкилләре дә бар. Һәрберсе хыялында йөрткән самолетын кадрга эләктерергә тырыша. Бүген аны очрата алдылар микән соң, моны Инзилә Хусаинова белде. Камералар әзер, барысы да тын да алмый самолетларның очып китүен яки төшеп утыруын көтә. Очкычлар фотосы белән мавыгучылар арасында Варшавадан ук килгән Ринат Сиддыйков та бар. Ул бала чактан ук самолетлар белән кызыксынган. Беренче тапкыр безнең аэропортка 4 ел элек килә. Самое интересное было сфоткать в Гамбурге Белугу. Минем өчен иң кызыклысы Гамбург шәһәрендә Белуга самолетын күрү иде. Ул башкалардан аерылып тора, пассажирлар ташымый, бүтән очкычларның детальләрен йөртә. Бик зур һәм сирәк эшли торган самолет. Аны беренче тапкыр күрү минем өчен бик сөенечле булды. Мәскәүдән килгән Михаил исә самолетларны фотога төшерүче генә түгел, ул очкычлар белән дә идарә итә. 16 яшеннән самолетлар белән кызыксына башлаган. Беренче фотосурәтләрен дә шул елларда ясый. Хәзер исә бу шөгыль аның тормышының аерылгысыз бер өлеше. Любые события, которые связаны с авиацией, тем более... Аэродром янында булам икән, түзеп кала алмыйм. Очып баручы самолетны күрүгә үк фотога төшерә башлыйм. Бу бик мавыктыргыч эш. Һәр споттерның хыялында йөрткән самолеты бар. Бу гадәти булмаган сирәк очрый торган очкычлар. Тимофей күңел түрендә йөрткән самолетын очратмаган әле. Самый мой любимый кадр. Минем теләгем Ан-225 Мрия дип аталучы самолетны күрү һәм фотога төшерү. Ул украин теленнән тәрҗемә иткәндә хыял дигәнне аңлата. Менә шул хыялны тормышка ашырасы иде. Хотим поблагодарить участников. Самолетлар белән кызыксынучылар арасында ел саен килүчеләре дә, спортингта беренче тапкыр гына катнашучылары да бар. Бу чараны уздыру шулай традициягә әйләнеп килә. Татарстаннан кала Мәскәү, Екатеринбург, Чиләбе, Саратов, Омск һәм башка шәһәрләрдән дә споттерлар җыелган. Бөтен Россия буенча 40 фотограф, төрле тармак кешеләре булуга карамастан, аларның барысында уртак теләк һава белән җир арасындагы иң матур мизгелне төшереп калу. Инзилә Хусаинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Сәламәт булыгыз. Ангиография сосудов шеи и головы на КТ 205-205-0. Базы отдыха компании «Татнефть» приглашают на заезды. Уютная обстановка, высокий уровень сервиса, разнообразие вариантов досуга. Базы отдыха компании «Татнефть» — это отличное место для активного отдыха с семьей и друзьями. Вся информация на сайте socialtatneft.ru и по телефону 38 63 98. Доверьте зрение опытным врачам. Хирургия катаракты от 18 тысяч рублей. Клиника «Третий глаз». Запись по телефону 202-202-8. Автоцентр РРТ «Казань» укомплектовал Nissan всем необходимым. Зимние шины, 3 года обслуживания и выгода до 300 тысяч рублей. Звоните 212-30-10. Беренче икенче март Галескар Камал театрында Казан бию ансамбленең 25 еллыгына багышланган юбилей концертлары. Программада сез яраткан биюләр һәм өр яңа проект Голливуд мюзиклы. Башлана 19 сәгатьтә. Билетлар театр кассасында һәм Казан Тел.ру сайтында. Встречайте жаркое лето в Казанском цирке. С 28 января окунитесь в тропик-шоу «Джамбо». Исәңмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым сезнең гәнәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Кухня гарнитурасы яки шкаф купеме Данил Мастердан кичектереп түләү шарты белән икесен дә алырга була. 260-766 номерына шалтыратып заказ бирегез һәм ел дәвамында өстәмә чыгымнарсыз өлешләп түләрсез. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Балавызнагы Әлмәттә алмашынучан болытлы көн кар явачак 4 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада болытлы явым-төшемнәр температура 3 градус. Төньякта Актаныш Әгерҗи Менделеевскида кар көтелә 5 градуска кадәр суыта.
Төньяк көнбатышта, Арча Кукмара Балтачта булытлы, кар температура 3 градус. Көньяк көнбатышта, Булгарбай Шупрәлдә явым-төшемнәр температура 1 градус. Шистан Урлатмамадышта шулай кар явачак 3 градус салкын. Юлларда кар көртләре зинһар өчен игътибарлы булыгыз. Доктор Ост федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операцияның кирәге калмый. Лучший протез – тот, что остался в упаковке. Мы беремся восстановить сустав даже на стадии некроза. Без операции, с помощью одного укола. Приходите в Доктор Ост. Убедитесь, вернуть сустав к жизни можно в любом возрасте. Санчи Кытай традицион медицинасының хәзинәсе, энергия бирә, иммунитетны ныгыта, йокы сыйфатын яхшырта, хәл кертә, арганлыкны бетерә. Санчи энергия һәм озын гомер чыганагы Фармленд аптекаларыннан сорагыз. Белешмәләр өчен телефон 8927 236 71 75. Мәркәзебез Казанда болытлы көн, явым-төшемнәр көтелә, температура көндез нибары 0,2 градус салкын, җил көнчыгыштан уртача тизлектә, атмосфера басымы төркемеш баганасының 748 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 89%, җирнең магнит кыры тыныч. Һава төш турында әлегә менә шулар иде, көннәрегез куанычлы үтсен.